Selam selam, Stand-Up biz başlayımız. Mene dostlar, көп кішіден танги ишіткенім бар. Имештер біз татар юмористлары ауыл темасынан ярағырақ кете алмайбыз. Ну нишлетимсің, нишлетим? Мен бит шын ауыл дегеті. Мен хатта мені тирилесем де менен ауылдағы силос есі келе башлай. Көбірек ерсем бітіней тирес есі келе. Ну достар, нишлетимсің, Бейік сәңгә турында шайыртим ма? Мен бит Илназ Гариповның концертын көргенім бар. Шуңа күрә инде менә ауыл темасына кайтып калабыз. Ауыл дигәннән әби белән бабай минем авылда Аллага шөкер матурган яшәп ята. Аларның көн дә уйный торган уеннары бар. Качыш. Иртәнге якта әби бабайдан сәмәйне яшереп куя. Бабай көне буе эзли. Но бабай тапса, әби мискенкәй үзе качырга мәҗбүр була. Бабай айныгынча. Бабай әйтергә ярата инде миңа, улым, ял итергә картайгач та өлгерерсең ди. Килешәм, ләкин картларның ялы бит микеннән аерыла. Бабай да сала минем, бабай да эчә, ләкин ул эчкәч бит төнге күбәләкләргә шалтырата башламый. Аның күбәләкләре максимум менә шкафтагы кия күбәләкләре. Аның шапкасын кимерә торган. Авылның романтикасы дигән дуслар, салырга яратучы ирләр. Алар өйдән өйгә йөри, аларның кисәләрендә һәр вакыт рюмка һәм бер конфет кисәге. Алар менә шул конфет кисәге белән Байкал күлен эчеп бетергә мөмкиннәр. Безнең авылда сәмәй сатучы Сания апа үзенә Мерседес сатып алды. Сез алкашларның акчалары юк дисез. Менә бит тырышкан кеше таба ул һәр вакытта. Кстати, сез беләсезме, авылның бит үзенең криптовалютасы бар. Сәмәй коин. Иң төпле криптовалюта, иң зур капитализация белән, һәм шулай ук бар суррогат коин. Ул доступныйрак дуслар, ләкин аны алсагыз скам булырга мөмкин, һәм сезне югалталар гомерлеккә. Менә Сәмәй коинны хәтта авылда майнинг итәләр. Әйе, һәр кемнең өендә үзенең майнинг аппараты тора. Мәйне майнинг итәләр. Беләсезме, Россиядә бит криптовалютаны бетергә телиләр, шуңа күрә Сәмәй коинны салкын кошелькларга чыгаралар. Аннан бит аны алып булмый, шуңа күрә Сәмәй коинны базарга тутырып куялар. Авылда әгәр дә син обиттансың, уянсаң, сиңа Аватар фильмындагы төп герой Джейкка караган кебек карыйлар. Чужой! Син безнеке түгел, син безнең племядан түгел, синең белән хәтта эттә исәнләшми башлый. Беләсезме, авылның романтикасы ул нәрсә? Көтү. Әйе, сез менә гомер буе көтү көткән көтүчене күргәнегез бармы? Ул бит йомырканы күз белән генә әрчә ала. Ул көтүдән дуслар өйгә куян күчтәнәче алып кайта. Юк, теге калдык пыстык ашамлыклар түгел, аңа күчтәнәче шуннан да куян алып килеп бирә. Һәм дуслар, аның сәгате юк вакыт карарга. Ул кояштан белә вакытны. Ну ничек белә? Кыздыра башлады, димәк, кайтып чыкларга кирәк. Һәм кайтып китә. Без яшьләр калабыз. Сизгәнегез бармы? Менә көтүдә вакыт үтми. Син инде тормышыңны башыннан алып ахырына хәтле уйлап чыктың, ялгышларыңны аңладың. 5 минут вакыт үткән. Дуслар, менә шундый уйга килдем. Гомер буе көтү көткән көтүче. Ул инде үзен бу дөньяда 10 мең ел яши дип уйлыйдыр, шулай бит. Һәм иң шатлыклы вакыт көтүдә ул сыерларны авылга алып кайтканда. Син сыерларны туктата алып кайтасың, һәм авылга 50 метр калгач җибәрәсең. Һәм күз алдына китерәсең, как будто син император, а бу синең армияң авылны яуларга җигерде. Сыерларның җилемнәре бер яктан икенче якка шалт, сөт сиптерә, пулемет аткан кебек, пеу, ура! Монда тузан сыерларның, һәм мунча. Син дә мунчада утырасың.
Достар, білесіңме? Мен шын ауыл егеті. Ауылны яратам, һәм ауыл турында әлі бик көп тапқыр шаярташак мында. Дмитрий Баранов болды, рахмет! Һәм енді қаршы алығыз келесі стендап комикны Динар Саляхов. Сәлемсіз, қайырлы күн, мұхтарам милләттәшләр, татарлар исәнме? Міне, достар, һәр бір татарда қушамат болырға тиіш. Қушамат. Сені исемің біле танымасалар да, қушаматың біле по-любому таныйлар. Достар, міне, кімнің қушаматы бар? Қол шабығыз әлі. Қол шабығыз. Міне, кім шапмады енді сіздің имештір қушаматығыз жоқ. Сіз ауылға қайтығыз. Анда по-любому туғандарыңыздікі ме, әби бабайларыңыздікі по-любому бар. Достар, міне, әр районда, әр ауылда по-любому бір Чапай деген қушаматлы кіші бар. Міне алар бір-бірсінен нәрсе білендір ұшағанлар. Миғы біленме, шәші біленме, анькісі білен, петкісі біленме, в общем, нәрсәудісі білен түғалейті бұлмай, но ұшағанлар. Точно. Исімі білен. Рафаэль. Достар, сіздің әр бір танышларыңыз Рафаэль Чапайға айленді. Фаяз Үрдәк бар. Сіз көз алдыңызға кетересіз сразу ол көп жолына. Yok, қазір сөйлеп кетем. Фаяз Үрдәк, міне аның бик көп үрдәклер асырай. Еме? Һәм кеш клубтан соң үйге қойтқанда, шыпырт қана әби бабайлардың уятмасына ішіп кіргенде, по-любому бір үрдәк. Бақ! И бүтін үрдәклеріне бақ! Уятып еме? Шау-шу көтерелер. Бұл шау-шудан әби бабайғына түгіл, бүтін ауыл уяна. Шолай бар, Рәмис қышытқан. Аны әр бір балашаға таяқ біле қинап шықты. Айгүл, Юпитер 5. Багы 5 литрлы. Но, подсосы ішләмей. Кибіткіні қабызырға керек. Һәм майку башлый. Майку башағында түтінлей башлый. Нәрсе етсең де, Әлфина Минскиға жетмейінді. Әлфина ол бізге Белоруссиядан көшіп қайтты. Аз ашый көп ішлей, міне деген ауыл үшін аппарат. ПТС-кісінде біргіне хожа. Жамағат, Әлфис қыңғырау бар. Әлфис қыңғырау. Әлфис қыңғырау міне әр жайыны выпускниклар білән салы бері. Соң әлбәтті ол бит мәктәп директоры. Дамир СМС-ка. Ауылда, еме? Дамир СМС-ка. Дамир міне әр үйге кіріп, хауа тұрышы тұрында сөйлей башлай. Onlar ол ішке орнашты. МЧС-қа. Хауа тұрышы тұрында хаман сөйлей. СМС-калар оша. Достар, қушамат бит ол, міне, қушаматның яқшысы да көңілге ятмай тұрғанда бола. Міне қушаматны машина номері көбек тараталар. Мәселен, сен ертәрек келдің емі? Сен өзіңе яқшы 3 КВТМ алдың. Мен соңға қалып бардым. Менға қалған еді сосы кәжә тәкәсігіне. Мен тамал бой. Мен таманың сосысын тәкәсін алып қойып, кәжәсін гіне алайым. Түшті, нәрсе сөйлейсің? Сосысын тәкәсін қоя-қоябыз. Бұлар бит комплект білен бара. Мен айтам, ну абай, бар, сосы кәжә тәкәсі деймеға. Қадірлі достлар, баятыға қол шапмаған, қушаматсыз достларым. Әлі соң түгіл, өзіңізге міне деген қушамат табығыз. Әгерде тапмасағыз, мен сізге қушамат табам. Рахмет, сосы кәжә тәкәлері. Келесі комик Иннокентий. Қушамат бересін келе. Ну, алай түгел. Геннадий Акатьев. Қарсы алыңыз достар, рахмет. Рахмет.
Білесізме, дүниеда бар қызлар да жгучий крешен турында хыяланалар. Менде қалай түгел мекен тұрмышта. Мен өзім крешен аңламайым. Ник қызларға итальянецлар ныграк ошый. Ник мене жгучий итальянец, ол мене шын ир ат, самес деп яңгырый. А жгучий крешен сұрайыны яндырған әдәм кебек ишетелә. Бір кыз сұрый екен менен: Гена, сен қайын татар тілін білесің? Мен айтам, соң мен татар бет. Шынлап ма дей? Мен айтам, вот те кірес. Менің бірінші қызым туса, мен Феодосий деп исім бересім келе. Тик менә мен Крешен ауылынан, ә Крешен ауылында Феодосийны Пидуш деп ертәләр. Тыңлап қана қарагыз. Пидуш. Жаңған бай кебек ята менә, Пидуш. Тәлинкеге бұтканы салған сыман, Пидуш. Ұлым туса, Прокопий исемін берем. Һәм була менің өйдә Пидуш та Күпей. Жгучий Крешен Күпей. Юк, мен ризалашмайым. Кім аны ойлап шығарған? Ник менә Ксения Үкшей, Прокопий Күпей, Арсентий Иршентей, а менә Федор үшін бигрәк тә кызганыч. Білмәсәгез, интернеттан карарсыз. Безнең авылда әле Артемий исемле бер егет бар. Артемий. Крешенчә Үртәмей. Тик biz Үртәмей дип үртәмибез, Үртәмейне дип ничек үтәргә булган? Исеме бит Үртәмей. Үртәмей, сәң дә Үртәмей, сәң дә Үртәмей. А Үртәмей үзе бер кем дә Үртәмей, шуңа күрә бер кем дә Үртәмей. Минем әнием мусульман татары, һәм аның ягыннан племянниклар миңа Гена абый дип дәшәләр. Гена абый. Гена дәдәй дә түгел, Гена абый. Колакны кисәп прямо, Гена абый. Дустым әйтә, Гена абый нормально әле ул. Менә минем апа испанецка кияүгә чыккан. Не булды сиңа, Хулио Родригес Жизней? Хатыныма бер көнне әйтәм, кара әле, пешер әле миңа теге тәмле әйберне гәрәчи штучка. Минем хатыным урыс, ул минем татар теленнән шул гәрәчи штучканы гына аңлады. Никтер душка кирип чыкты, халат киде. Әйтәм, пельмен кая гәрәчи штучка? Урыс хатын уңайлы инде ул. Бер көнне дуслар янына чыгарга җыенам, хатын әйтә: Гена, только помни, русский значит трезвый. Әйтәм, ярар, сабын батырым. Күптән түгел, туган авылыма хатынымны алып кайттым. Аның крешеннәрне бер дә күргәне юк. Утырабыз икән менә мин Гена, әтием Сергей, Гриша дәдәй, Виталий абый. Һәм исәнмесез, саумысыз дип Иван дәдәй килеп керә. Ну, яшәр инде алар. Хатыным шыпырт кына: а почему дядя Иван по-татарски говорит? Мен әйтәм, а Сергей, Виталий, Гриша тебя вообще не смущают, да? Иван крешеннәр өчен әле ул гади исем. Син үзеңне ничек крешенчә булганын белмисең әле. Не булыр сиңа сюрприз? Үкирҗе. Син белән булды Геннадий Акатьев, рәхмәт. Келесі комик Булат Маркс. Әссәләмә галәйкем. Мин атеист. Юк, һәр дин турында сөйләшмәйбез. Карагыз, ләкин шул җин пәриләргә мин ышанмыйм бөтенләй. Һәм яратмыйм шул гороскопларны, зодиакларны, туры килүен. Әле күбесенчә ышанмый хатын кызларның шунага кагылганын. Ул бит хатын кызларда ике якка да эшли, әйме? Менә гаиләдә бөтен нәрсә дә яхшы булса, хатын кызлар гороскоплар ышаначак гороскопларда инде. Әзрәк кенә тавыш чыкса гаиләдә, әзрәк кенә төбендә генә чыкса. Хатын кызлар нәрсә диләр? Менә гороскоплар әйттеләр. Без туры килмибез. 10 ел бергә ипотека, эш кредит, 2 бала туры китермей, зодиаклар китерә. Бер вакыт туңдырма ашап утырам. Һәм ялгышып, чәй урынына сыра белән эчеп җибәрдем. Менә ул арыслан сыман, үчә очраган сыман. Туры килделәр максимально.
Рахмат. Әйе, бүтінігіздің бит іш юктан оптырағаны бар, әйме? Іш юктан. Һәм оптырағанда әллә нинди юк бар нәрсә белән шөгырьләнәбез. Һәм шул юк бар белән шөгырьләгәндә без былай итеп уйлап куябыз, әмма менә бу юк бар нәрсә минем ошаган бит. Мин бу юк барны яратам. Һәм шул юк барга өйләнәсең. Мин өйләндем. Һәм шуның өчен мин яңа юк бар үземә уйлап чыгардым. Мин тиге миллионлы кешеле Instagram төркеменә керәм дә, берәр пост астына җәмәгать, мин эш юктан аптырыйм, берәр начар сүзләр минем директка языгыз әле. Анда нинди генә хат юк. Кызык, әкәмәт хатлар, үпкәләтә торган хатлар. Ләкин мин бөтенсен җыям да банга җибәрәм. Мин аны вакцинация дип атыйм. Превентивные меры. Мин уйларымнан чыгармыйм, 1-2 елдан соң мин дөнья йолдызы булам. Һәм начар кешеләр минем Instagramга кереп, директка начар сүзләр язасалары килсә, ә миндә антитела. Алар банда булды. Мин ничек психологка йөрим? Баштан сөйләгән әйберләр икенче уйный башлады, Әйе, менә мин сезгә психологка йөргәнемне җиңел әйтә алам. Менә кешеләргә җиңел әйтә алам. Менә туганнарга килеп, мин психологка йөрим дип әйтә алмыйм. Куркыныч, милләтне саткан сыман. Менә бер вакыт әти белән утырабыз да, мин әти, минем депрессия, ойта нәрсә мулла чакырып эшкәртергәме әллә сине ди. Мин әйтәм, юк, минем эшемдә, бөтен күңелдә, бөтен нәрсә ватылып бетте. Бу запой алдынанмы, запор ахырынанмы? Әйтәм, запой шуның аркасында, 3-нче көн эшеп утырабыз ди. Ой, әти утырды, уйлап. Әйдә, мулланы чакырып эшкәртик лучше. Әйе. Туганнар, татар туганнары янында минемчә җиңелрәк гей булуыңны әйтергә. Нәрсә сиңа туганнарың әйтә? Улым, урысны гына алып кайтма инде. Рәхмәт, Булатмар. Әзер җәмәгать. Учабыз әле. Киләсе комик Владислав Шунский. Сәлам, дуслар! Минем исемем Владислав, мин рус егете, ләкин мин татар телендә сөйләшәм. Нәрсә исән юк, мин пешелмәгән. Менә беләсезме, ни өчен татар рэперлары татарлар арасында популяр түгел? Чөнки рэперлар авыр тормыш турында җырлыйлар. Ничек итеп алар урамда яшәгәннәр, ничек итеп анда гангстер турында, ничек алар наркотиклар саттылар. Татарларда тормыш рәхәт. Нәрсә турында татар рэперлары җырларга тиеш? Ничек авылга кайтып 20 сотка бәрәңге алырга туры килде? Ничек итеп сыер астыннан тирис түктеләр? Яки бу җыр шул кешеләргә багышлана, кем прохавал бәлеш самого низа. Авыр тормыш турында Салават абый җырлап бетерде инде. 18 яшьлек кызлар гына. Абый, Салават абый диләр, шунсы күңелсез. Минем өчен татар эстрадасы ул компьютерный уен сымак, һәм аны җиңеп чыгарга мөмкин. Салават абый алдарга бирмәс. Беренче уровеньдә син авыл буйлап җырлап йөрисең. Ашко җыясың. Аннары 200 мең ашко җыйгач, үзеңә яңа скин сатып аласың, апгрейд. Ул да булса инде алтын барс дип атала. Һәм инде икенче уровеньга күчәсең, Казанга. Казаннан син 3нче уровеньга күчәсең. Только яңадан син авыл локациясына эләгәсең. Чөнки сиңа районнар буенча концертлар бирергә кирәк. Һәм инде уенның ахырында син чыгасың босска. Иң төп главарь босс синең каршыңа чыга, шундый улы, мощный синтезатор. Татар эстрадасына җырлар яза торган. Һәм шул синтезаторны сындырып атырга кирәк. Күпме була инде синтезатор җырларга. Хәзер концертлар турында. Беләсезме, ни өчен татар концертлары солянка дип атала? Хәзер аңлатып китәм. Солянка ул ничек ясала? Холодильникны ачасың, бүтән калдык пустыкларны җыясың да, кастрюльгә салып, кафеда иң кыйбат аш булып сатасың. Хәзер составы буенча. Майонез инде ул винарис. Аны гел по вкусу салалар, кемгәдер ул ошый, кемгәдер ошамый. Артур белән Марат ул ике күкәй.
Чөнки синең холодильникта башта 4 күкәй бар иде. Берсен күрше алып китте, ниндидер бәйрәмгә, никах, монда туймы, берсен кайдыр югалды. Линар Яшин инде ул пешкән суган. Чөнки аны күргәч, то ли елыйсы, то ли кысасы килә. Оливка инде ул Венера Ганиева. Чөнки яшьләргә алар ошамыйлар, ә менә яшьтәге кешеләр аны бик ярата. Нурминский ул менә солянкада әллә нәрсә йөзеп йөри торган нәмәстә. Колбаса. Солянканың иң төп ингредиенты. Сез хәзер нәрсә генә әйтмәсәгез дә инде ул колбаса Мунир Рахмаев. Әйе, Мунир Рахмаев әлбәттә ясалган колбаса. Фирдус Тимаев ул ит. Чөнки кайбер вакытта солянкага ит тә салалар, текә кунаклар килгәндә, чөнки ит белән солянка солидныйрак күренә. Әлбәттә солянкага кирәк лимон, ләкин аның яртысы гына кирәк. Шуның өчен лимонны урталай ярабыз. Беренче яртысы аның була Эльмира Нагимова. Аны солянкага салабыз, икенче яртысы аның кирәк түгел. Лавровый лист инде ул салаватобый. Чөнки афишада ул бар, солянканы ашый башлыйсың, ул юк. Әгәр дә син солянкада гөмбә башларын күрәсең икән, шләпәләрен, ул әлбәттә инде Виталий Агапов. Ә беләсезме нигә солянкада бер кайчанда Элвин Грей катнашмый? Чөнки солянкага баллы бер салмыйлар. Онсы нәрсә, дуслар, без солянканы яратып башлыйбыз, ә хәзер инде балалы солянка ясый башладылар. Минемчә инде ул солянка түгел, әллә инде рассольник килеп чыга. Владислав Шумский, рәхмәт һәм спасибо. Дуслар, шуның белән стендап-хана чыгарылышы тәмам. Әлмәт шәһәренә бик зур рәхмәт. Аерым рәхмәт Әлмәт иҗтимагый мәдәни үзәгенә. Киләсе очрашуларга кадәр!